Qozанның яңа зоопаркына яңа кошлар алып кайттылар. Мөгезле коргалар, тожлы турналар һәм марабу. Мондыйларын күргәнегез булмагандыр әле. Алар барысы да кызыл китапка кертелгән. 30 көнлек карантиннан соң бүген аларны беренче тапкыр килүчеләргә дә күрсәттеләр. Үз хис кичерешләре белән Гөлнас Сайфетдинова уртаклаша. Qozanның Замбези елгасы зоопаркы әкренләп тулылана. Менә бу тожлы торналар, марабу һәм кафр коргалары бер айлык кына Германия һәм Чехиядә яшәгән. Хәзер Qozанныкы булып куйдылар. Мондый кошларны күргән юк әле без. Вот малай белән бүген кергән, карадык, бик кызык. Biz зоопаркта беренче мәртәбә. Безгә бик шый. Ошамаслыкта түгел, зур томшык, сары түш һәм озын керфекләр. Беренче карашка көньяк каргасы бераз туканны хәтерләтә. Буе 130 сантиметрга, авырлыгы 6 килограммга җитә ала. Алар 40-60 ел яши. Мөгезле каргаларга Валя белән Ваня дип исем биргәннәр. Таҗлы торналарда парлап кайтарылган. Ләкин әлегә аларны бер-берсеннән аерып япканнар. Карантин. Они сразу привыкли. Торналар яңа җиргә тиз ияләште. Зоопарк эшчеләре аларны үз итәргә дә өлгерде. Исемнәре әлегә юк, ләкин без үзара аларны Зая белән Коти дип йөртәбез. Марабу дигән кошларны эшкә япмаганнар, ачык һавада йөриләр. Киләчәктә алар антилопалар белән бергә яшәячәк. Табигатьтә дә шулай. Хәзер Qozанда 3 марабу булды. Якын арада зоопаркка фил, зебра һәм жираф кайтуын көтәләр. Гөлнас Сайфетдинова, Сирина Сахапова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.